Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Безнең ишек алды программасы республика халкын сөендерүен дәвам итә. Шәһәр һәм районнарда эш нинди темпта бара? Татарстан Диния нәзарәте күп балалы һәм мохтаҗ сабыйлар өчен рухи сәламәтлек курслары оештырды. Актаныш районында ветераннар Шәрип күлендә балык тоту буенча ярышка җыелганнар. Җәйнең соңгы аена августка да аяк бастык. Бу айда көннәр сүрелүгә барып, басуларда эшнең кайнаган чагы. Халык бу айны борынгыдан ярата. Аны сын-нигъмәтле туендыручы ай дип йөртәләр. Синоптиклар фаразы буенча август ае җылы булачак. Бу атна дәвамында термометр баганалары 29 градуска кадәр җитәчәк. Атна ахырына бераз суыта, яңгырлар булу көтелә дип искәртә белгечләр. Бүген 7 августта явым-төшемсез, көндез һава температурасы 33 градуска кадәр җылы булачак. Эссе һава торышы үсемлекләргә, агачларга да йогынты ясый. Шул уңайдан башкалабыз Казанда агачларга һәм чәчәкләргә су сибү режимын көчәйтәләр. Һәр көн бу эшкә 40 берәмлек техника җәлеп ителә. Шәһәр карамагында барлыгы 260 мең агач исәпләнә. Норматив буенча һәр кайсына 50 литр су сибү каралган. Бу көннәрдә көндездә, төнләдә су сибү машиналары махсус графикта эшли. Сүз уңаеннан алар асфальтны да су сиптереп суыта, чөнки югары температура тәэсирендә юл өслеге үзенең ныклыгын югалтучан була. Башка хәбәрләргә күчәбез. Халык полклары фронтка ярдәм. Татарстандагы ярдәмчеләр махсус хәрби операциядә катнашучыларга һөҗүм итү өчен тактик җыелмалар эшләп тапшырдылар. Комплект үз эченә 3 пилотсыз очу аппаратын, зарядка, батарея һәм су үткәрми торган рюкзакларны ала. Әлеге техника полигонда сынаулар вакытында тизлеккә, төгәллеккә, очыш йөрәклегенә һәм йөк авырлыгына тикшерү узды. Махсус операция зонасында аны медицина отрядлары һәм һөҗүмчеләр кулланычак. Бу инде пилотсыз аппаратларының 3нче партиясе, аны хәрби операция өчен махсус әзерләгәннәр. Башкалабыз Казанда батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәге үз эшен дәвам итә. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Анда хәрби хезмәткә контракт төзергә теләгән һәр кеше мөрәҗәгать итә ала һәм бер тәүлек эчендә барлык документларны рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча барлык сорауларга бердәм номерның 117 телефоны һәм махсус төзелгән heroes-tatarstan.ru порталында җавап бирергә әзерләр. Экранда барлык адреслар һәм контактлар күрсәтелгән. Исегезгә төшерәбез. Соңгы атна мәгълүматлары буенча Россиядә оборона министрлыгы белән контракт төзергә теләүчеләр саны арта. Контракт хезмәтен узучыларның барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында ай саен 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газет, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты үткән атнада нинди проблемаларны кузгатты? Тормышыбызда зурдан кубып сөйли торган нинди вакыйгалар булып ята? Бергәләп шушы сорауларга җавап эзләп карыйк. Шәһри Казан газетасындагы «Әй авыл баласы, эшне ничек табасы» дигән җырлап тора торган баш исем астындагы язманы укыганда, олырак яшьтәгеләрнең күңеле төшәр, кәефләре кырылыр. Ник дигәндә, бүген күпчелек авылларыбызда балаларга гына түгел, аларның әти-әниләренә дә эш юк. Кайта китә эшләп йөрүчеләр исә ни мал-туар тота алмый, ни бакча тутырып яшелчә, җиләк-җимеш үстерергә вакытлары калмый. Мал-туар димәктән шул ук газетадагы «Халык ни уйлый» сәхифәсендә халыктан сөт җыю мәсьәләсе турында сүз чыгып, бу өлкәдә хәлләр ачыкланган. Аннан аңлашылганча, бүген авылда сөтнең литры өчен Ширмешән, Балык бисәсе кебек районнарда 14 сум түлиләр икән. Нәкъ менә шунлыктан күп кенә авылларда сыерлар да юк, сөт тапшыру проблемасы да юк дип йомгак ясый бер газет укучысы. Колхоз системасы сакланып калган Әтнә, Балташ, Саба, Кукмара кебек район авылларында бөтен кешегә дә шул исәптән мәктәп балаларына эш табыла икән. Безнең илдә һәр вакыт шулай. Башта эшләп ташлыйлар да, аннары гына уйлый башлыйлар. Хәер, соңгы елларда алай уйлап баш ватучылар да сирәгәйде истәгеләр арасында.
Әнә шушы көннәрдә генә Россия хөкүмәтендәге түрәләрнең берсе ниһаять без халыкны хөкүмәткә генә ышанып тормыйча үзләрен кайгыртырга иреттек дип сөенечен белдергән. Сүз халыкның алга таба үз пенсияларын үзләре кайгыртуы, дөресрәге картлык керенә акчаны үзләре тупларга тиешлеге турында бара. Бу очракта чыган аты кебек булмасак ярыйла. Ул чыган аты да бит ачтырга да әйләнеп киткән, үлеп тә киткән. Кешеләр генә түгел, табигать та саташа. 2 атна элек булып узган карасатның кайтавазы әле тиз генә онытылмас. Күпме гомерләрне изгән, күпме зыян салган мондый давыллар әле кабатланачак. Алар гына да түгел, гадәти күренешкә үреләчәк дип кисәтә белгечләр. Ватаным Татарстан газетасы әлеге афәт турындагы язманы беренче битенә чыгарып биргән. Язмада әлеге хәлнең килеп чыгу сәбәпләре дә, аннан саклану чаралары да китерелгән. Сакланганны саклармын дигән гыйбарәне онытмасак иде. Яз көне Дәүләт Советының күчмә утырышында Казандагы халыкара мәктәп директоры Нияз Гафиятуллин барлык мәктәпләрдә хәләл туклану кертергә тәкъдим иткән иде. Бу уңайдан Ватан Татарстан газетасы хәбәрчесе башкаладагы һәм районнардагы мәктәпләрнең яңа уку елында нинди ризык ашарга җыйнулары белән кызыксынып чыккан. Баксаң, бу мәсьәләне әти-әниләр бергәләшеп хәл итә икән. Алар риза булганда министрлыкта, азык-төлек департаменты да каршы чыкмый. Димәк, булмастай эш түгел. Моңа степ шуны әйтәсе кала. Хәләл ризык күпчелек укучының күңеленә хуш килерлек, туклыклы һәм тәмле дә булса, моңа кемнәр генә каршы чыгар икән. Бүгенгә шулар иде. Укудан һәм фикер йөртүдән туктамасак дигән теләктә, бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик. Республикабызда безнең ишек алды программасы уңышлыгына эшләп килә. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов тарафыннан оештырылган безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыру вакыты 3 елдан 5 елга кадәр озайтылган иде. 2020 елдан 24 елга кадәр Татарстанда 6775 ишек алды циклендереләчәк. Әйтик, Буа районында да әлеге программа кысаларында күп фатирлы торак йортларының ишек алларында юл эшләре дәвам итә. Быел районда 14 йорт тирәсен циклендерү планлаштырыла. Шәһәр һәм авылларда эш нинди темпта бара? Куелган бурычларны вакытында үтәп буламы? Бу турыда Буадагы хәбәрчебез Рәнис Әхмәтшин язмасында. Рузая Билалова вокзал урамында 1996 елдан бирле яши бирегә. Алар иң беренчеләрдән булып күченеп киләләр. Фатирны эш урыннан ала, шушы көнгә кадәр ишек аллары бик начар хәлдә була. Безнең ишек алларыбыз бик каты уңайсыз хәлдә иде. Монда иске шалама сарайлар бик күп иде. Кем ничек тели шулай салып куйдылар, бөтенесе самовольны. Кем ничегрәк булдырылды, шулай салдылар. Бүген исә хәл бөтенлеге икенче. Иске сарайлар сүтелгән, чирек агачлар киселгән. Һәр көн ул күршеләре белән үз ишек алдының үзгәрүен күзәтә һәм матур яшел зонаның барлыкка килүен көтә. Тизек булмаган сарайлардан, мусорлардан чистартып, матур иттереп, тизекләндереп, безгә условия создавать итәләр. Безнең ишек алды дип исемләнгән республика рәисе программасы шәһәр халкын сөендерүен дәвам итә. 2 атна элек эшчеләр шәһәрнең Титов урамындагы йортлар территорияларын төзекләндереп, халыкка тапшырганнар. Эш хәтта ял көннәрендә дә тукталмый, төзелеш материаллары вакытында китерелә, йортларны төзекләндерү схемасы биредә яшәүчеләр белән килештереп эшләнелә. Һәр ишек алды өчен бүген иң кирәкле әйберләрне үзләре сайлыйлар. Скамияләр, чүп савытлары, яктырткычлар, фатир хуҗалары юл төзүчеләр белән бик яхшы мөгамәләдә. Бик молодцылар. Алар иртүк киләләр, кич кенә соңына китәләр. Балалар мәйданчыгын һәм җәялүләр зонасын яңартуга да аерым игътибар бирелә. Машиналар кую өчен махсус урыннар да булдырылачак. Эш авылларда да дәвам итә. Бүгенге көндә шушы 14 ишек алдының бездә 14-ендә дә эш бара. Безнең эш башланмаган ишек аллары юк, һәрберендә эш бара. Һәм инде бүгенге көндә 63% безнең юл эшләре эшләнде бүгенге көндә. Эшне Главтрансстрой оешмасы башкара. Аларның максаты тиз арада сыйфатлы да уңайлы да булган ишек алдын халыкка тапшыру. Рәис Әхмәтшин, Кайрат Дәүләтбаев, Татарстан яңалыклары. Республика Диния нәзарәтенең Зәкат хәйрия фондында күп балалы һәм мохтаҗ гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар өчен рухи сәламәтләндерү курслары эшли башлады. Ул 9 яшьтән алып 15 яшьлек балаларга исәпләнгән. Әлеге курслар балаларга ял итү белән бер рәттән рухи һәм физик торышны да яхшыртырга мөмкинлек бирә. Рухи сәламәтләндерү курслары 11 августка кадәр дәвам итәчәк. Ул быел 2нче тапкыр оештырылды. Әлеге курслар дәвамында ислам нигезләрен өйрәнү, рухи әхлакый үсеш, патриотик тәрбия, төрле мастер-класслар, сәяхәтләргә бару каралган. Әйтик, Апанай мәчете һәм мәдрәсәсе комплексына, Казан Кремленең музей мемориалына, катамараннарда йөрү ниятләнә. Иң зур истәлекле чараларның берсе Аккош күленә бару булачак ди оештыручылар.
Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Республикабызның дәүләт сынлы сәнгать музее төрле коллекция җыючылар белән кызыклы очрашулар башлап җибәрде. Очрашулар лекция форматында уза, биредә шулай ук шәхси коллекцияләрдән булган әйберләрне күреп кенә түгел, тотып та карап була. Узган очрашуда винтажлы, ягъни зауклы, кабатланмый торган бизәнү әйберләрен җыючы тарихчы Анастасия Михайлова катнашты. Ул винтаж төшенчәсенең нәрсә икәнен аңлатты. Аксессуарлар җитештерүче әйдә баручы фабриклар турында сөйләде, ялган бизәнү әйберләрен чыннарыннан аерырга өйрәтте. Шулай ук әлеге очрашуда коллекционер үзенең шәхси коллекциясе белән дә таныштырды. Коллекционер Анастасия Михайлова белән булган очрашудан тулырак репортажны хәерле көн Татарстан тапшырында карыйласыз. Ә без башка темаларга күчәбез. Алимент түләме кузганычка каршы хәзерге замандагы иң кискен социаль проблемаларның берсе булып кала бирә. Ел башыннан бирле Татарстанда 2000-нән артык алимент түләмәүчене җавапка тарттылар. Аларның 1000 ярымга якыны административ җәза алган. Бу һәм башка темалар буенча сорауларга бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсендә Россия Федерациясе суд приставлары хезмәтенең Татарстан буенча башкарма эшләрне оештыру бүлеге башлыгы урынбасары Илзия Исламова җавап бирер. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Илсия, исәнмесез? Исәнмесез. Инде сүзне мондый сораудан башлый әле. Быел ничә мөрәҗәгать килде һәм узган ел белән чагыштырганда алар күбрәкме, азракмы? 2023 ел башыннан 119 меңнән артык мөрәҗәгать килде. Бу узган ел дәверендә каралган мөрәҗәгатләр белән чагыштырганда узган ел 500 меңнән артык мөрәҗәгатьне караган идек. Бу инде һичшиксез мөрәҗәгатьләр саны арта һәм бу суд приставларының федераль хезмәте сервисының киң кулланыла башлауы белән бәйле һәм бердәм портал белән гражданнарның күбрәк куллануына бәйле. Ә менә мөрәҗәгатләр, шикаятьләр миндә алар? Юк, мөрәҗәгатләр бөтенесе дә шикаятьләр түгел. Алар арасында башкару эшчәнлеге буенча гаризалар, үтенечләр, аңлатмалар, гаризаны кире алу һәм шулай ук шикаятьләр дә бар. Аларны карау нәтиҗәләре буенча суд приставлары һичшиксез җавап җибәрә. Мөрәҗәгатләр буенча хәбәр, аңлатма кебек мәгълүматларны суд приставлары җавапсыз да калдырырга мөмкин. Мөрәҗәгать итүче дәүләт хезмәте күрсәтү порталы яисә шәхсән үзе мөрәҗәгать иткәндә, менә ул бу гаризалар белән эш итүнең чырларында аерма бармы? Карау тәртибе һәм вакыты бу мөрәҗәгатьнең ничек килүенә бәйле түгел, бу аның төренә генә бәйле. Гаризаның кайсы ысул белән Тапшыру инде мөһим түгел. мөһим түгел. Әгәр дә гражданин башкару эшчәнлеге кысаларында үтенеч яки мөрәҗәгать белән бәйле берәр мөрәҗәгать килсә, бу вакытта аның карау вакыты 10 көн тәшкил итә. Ә менә бер үк гражданин берничә тапкыр зарлану очраклары булганы бармы? Андый очракларда еш булгалый. Бу әйтик, мисал итеп, бу мәсәлән балык булмаган баланың әтисе белән аралашуын тәэмин итү кысаларында булырга мөмкин. Мәсәлән, суд приставы баланы әтисе белән күрешү көннәрендә аралашу көннәрендә сәгатьләрен һәм билгели, һәм шул вакытта чыга. Әгәр дә инде бала әтисе белән аралашырга теләми икән, бу вакытта без баланы берничек тә мәҗбүр итә алмыйбыз һәм шундый очракларда әти кеше күп берничә мәртәбә язырга мөмкин мөрәҗәгать, без бала белән тәэмин итмибез дип, ул вакытта инде бер тапкыр язырга мөмкин, икенче тапкыр, өченче тапкыр без баланы берничек тә, мәсәлән, күндерә алмыйбыз. Андый вакытта инде әти кеше бүтән органнарга да мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Без тәэмин итә алмый дип. Менә мөрәҗәгать итүнең нинди ысуллары бар? Мөрәҗәгатләрне берничә ысул белән бирергә мөмкин. Бу дәүләт хезмәтләре күрсәтүнең бердәм порталында шәхси кабинет аша, шулай ук безнең официаль сайтлар кысаларында язылырга мөмкин. Шулай ук баш идарәдә хезмәткәрләребез мөрәҗәгатләрне шулай ук үзләре дә кабул итә. Әгәр дә гражданин үзе шул безнең баш идарәдә калдырасы килгән очракта. Ләкин иң күбе инде безнең почта аша, ләки официаль сайтта калдыралар. Мөрәҗәгать итүчеләр күбрәк кемнәр? Бурычлы кешеләрме, әллә инде түләттерүчеләрме һәм күбрәк нинди сораулар була? Иң күп мөрәҗәгать итүчеләр ул түләттерүчеләр, шулай ук банк оешмаларыннан да күп килә, микрофинанс оешмаларыннан. Бу инде безнең эшчәнлеккә бәйле күбрәк сораулар. Монда шикаятләр түгел, күбесенчә берәр төрле
бурычлы кеше турында күбрәк мәгълүматны беләсе килгән очракта яки суд приставына үзләре мөрәҗәгать итә шәхсән килә алмаган очракта, андый очракта инде алар язмаша шулай бездән мөрәҗәгатьләр алалар. Суд приставына бүлек башлыгына яисә баш суд приставына ничек мөрәҗәгать итәргә? Суд приставына дәүләт хезмәтләре күрсәтүнең бердәм порталы аша яки суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы баш идарәсе сайтында гариза формасын тутырып, уңайлы булган вакытка билгеләнгән вакытка языла ала. Бу инде безнең официаль сайтта кабул итүгә язылу бүлеген сайларга кирәк һәм шул вакытта теләгән датаны сайлый ала. Әгәр дә инде датаны үзе сайламый икән гражданин, ул вакытта инде иң беренче булган буш вакытка сайтта язылу буенча талон раслама ала. Һәм шул талон раслама белән паспортын алып суд приставына билгеләнгән вакытка гражданин килә ала. Шундый файдалы киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта Россия Федерациясе суд приставлары хезмәтенең Татарстан буенча башкарма эшләрне оештыру бүлеге башлыгы урынбасары Илзия Исламова булды. Иртәгә дә яңалыклар чыгарылышында әлеге белгеч белән әңгәмәне дәвам итәрбез. Җәй айлары җиләк җыю өчен генә түгел, балык тоту өчен дә кулай вакыт. Актаныш районында традицион балыкчылар ярышы үтте. Районның актив ветераннары инде 2010 елдан бирле уздырылып килүче бәйгедә балык тотып кына калмый, табигать кочагында рәхәтләнеп ял да итәләр. Күңелле ярыш бәйгесеннән безнең чираттагы репортаж. Әнә шулай матур теләк белән кармакларын килеп суга сала балыкчылар. Филүр ага Бәхтиев ярыш узасын ишетеп биргә килгән. Олы Имән авылының ветераннар оешмасы җитәкчесе үзе белән башкаларны да иярткән. Моның шу традициялар киләчәктә бетмәсен, дәвам итсен, сафлары арта торсын. Шәрип авылы күле балык тотучылар өчен айрыша уңайлы күл буларак билгеле. Балыкчылар биредә ел әйләнәсе өзелми. Шушы авыл өлкәне Рәсим Абыйгарипов та биредә еш була. Балык тотканда бөтен кайгылар югала, бөтен ширләр югала. Рәхәтләнеп пул буенда софхада утырасың. Ярышта барысы 30-дан артык кеше катнашты. Арада ир-егетләрдә хатын-кызларында күрергә мөмкин иде. Балыкта йөргәндә инде шул хәтле җан тынычлыгы, рәхәтлек, бөтен проблемалар онытыла. Чынлап та бу ярышлар инде өлкәннәр өчен бер аралашу чарасы булып тора. Әле яңа кешеләр дә өстәлеп тора менә быелгы елда. Ярышлар инде 3 номинациядә үткәрелә. Иң күп балык тотучы сан буенча, иң күп балык тотучы килограммнар буенча электрон үлчәүләр алып килдек, граммына кадәр үлчәйбез. Һәм инде иң өлкән иң зур балык тотучы. Табигать кочагында гармон да киләнде. Саф һавада шахматта уйнады ветераннар. Зур казанда пешкән уха, мәтрүшкәле чәй белән сыйландылар. Айрым номинацияларда урынга ирешүчеләр истәлекле бүләкләр белән хөрмәтләнде. Регина Саляхова, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бу көннәрдә, ягъни 1 августта, Татарстанның халык шагыйре, журналист, җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Роберт Миңнуллинның тууына 75 ел тулды. Шул уңайдан башкалабыз Казанда аның истәлегенә багышланган иҗади чаралар узды. Әйтергә кирәк, алар ел дәвамында барачак. Роберт Миңнуллин өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә бердәй талантлы әсәрләр иҗат иткән шәхес. Күренекле шагыйрьнең тормышы һәм иҗаты белән тулы Татар энциклопедиясы һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Күренекле татар шагыйре, журналист, җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Роберт Мөгаллим улы Миңнуллин 1948 елның 1 августында Башкортстанның Илеш районы Нәҗәде авылында колхозчы гаиләсендә туа. Балалык чоры Шәммәт авылында уза. Мәктәп елларында ук шигырьләр яза башлый. Әтисе сыерын сатып, җырчы улына гармун алып бирә. Әмма гармун моңын ачы хәсрәт үзә. Мөгаллим агай мәңгелеккә күчкәндә Робертка балаларның иң өлкәненә нибары 11 яшь була. 5 баласы белән тол калган әнисе Гөлҗәүһәр апаның төп терәгенә әверелә ул.
сіңлесе һәм 3 інесе үшін әтиләрен алыштыра. 1966-68 елларда Илеш районының Маяк газетасында эшли. Студентлык чорында яшь шагыйрьләрнең Бүтән Союз фестивалендә катнаша, иҗаты югары бәяләнә. 1973 елда Казан университетын тәмамлаганнан соң Роберт зур журналистика һәм әдәбият дәрьясына чума. 1976 елда «Бәхетле булыгыз» дигән тәүге җыентыгы басыла. Яшь Ленинче газетасы редакциясендә әдәби хезмәткәр, Казан утлары журналында өлкән мөхәррир, соңрак җаваплы сәркәтип. Татарстан телевидение һәм радиолаштыру дәүләт комитетында әдәби нәфис тапшырулар редакциясының баш мөхәррире. 1986-95 елларда яшь Ленинче газетасының баш мөхәррире булып эшли. Озак еллар дәвамында Татарстан каналында шигъри тәлгәшләр, ихлас, китап тапшыруларын алып бара. Роберт Миннуллин күренекле балалар шагыйре буларак танылса да, аның иҗаты атрафлы. Шигырьләрендә шук шаян образлар аша балаларның күңел халәте, интонациясе, алар дөньясындагы мөнәсәбәтләр тирән ачыла. Мәхәббәт лирикасы, туган җир белән бәйле әнкәйләр темасы зур урын били. Аның әсәрләре күп кенә телләргә тәрҗемә ителә. Шигырьләре композиторлар Рөстәм Яхин, Сара Садыйкова, Резида Ахиярова, Рим Хәсәнов, Илгиз Закиров, Рәшид Абдуллин һәм башкалар тарафыннан көйгә салынып популяр җырларга әверелә. Әдип 3 дистә ярым чамасы китап авторы. Роберт Миннуллин 4 тапкыр Татарстан Дәүләт Советы депутаты булып сайлана. 1988-94 елларда Татарстан балалар фондын, 2012 елдан Бүтән Россия татар гаиләсе иҗтимагый фондын җитәкли. Үзенең күп кырлы эшчәнлегендә ул тәүге нәүбәттә һәм үзәккә халык мәнфәгатьләрен, туган телебезне һәм милли мәдәниятне саклау, үстерү мәсьәләләрен куя. Мәктәп укучылары арасында туган телебезне иң яхшы белүчеләр өчен үз исемендәге бүләк булдыра. Әдәби һәм иҗтимагый өлкәдәге казанышлары өчен Роберт Миннуллинга Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан Республикасының халык шагыйре дигән мактаулы исемнәр бирелде. Ул Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә, Татарстан комсомолының Муса Җәлил исемендәге, Татарстан Язучылар берлегенең Абдулла Алиш исемендәге, Татарстан фән һәм мәгариф министрлыгының Каюм Насыри исемендәге бүләкләренә, Ханс Христиан Андерсон исемендәге халыкара почетлы дипломга лаек булды. Роберт Мөгаллим улы Миннуллин 2020 елның 27 мартында арабыздан мәңгегә китеп барды. Казанның Дуслык бистәсе зиратында җирләнде. Без яшибез бүген, татар килеш, без яшәргә тиеш. Киләчәктә татар юлы ул гасырлар юлы, татар юлы озын һәм татлаулы, татар юлы такыр булмаса да, ул 1000 тапкыр изге һәм мактаулы. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студияга кунакка Чулпан эстрада театр студиясы җитәкчесе, Татарстанның атказанган артисты Чулпан Юсупованың килүе көтелә. Ә мин, Чулпан Әмири, сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.